Сәлам дуслар. Үйдә отырганда саклык чараларын ничек күрергә, янгын чыгудан үзеңне ничек сакларга? Бу һәм башка сорауларга бүген безгә Татарстанның гадәттән тыш министрлыгы хезмәткәре Гөлназ Сакаева сөйләшәк. Исәнмесез? Исәнмесез, кадерле дусларым. Гөлназ апа, хәзерге вакытта һәрберебез дә өйдә утырабыз. Мондый көннәрне нинди саклык чараларын күрергә киңәш итәрдегез? Янгыннар кешегә зур бәхетсезлекләр китерә. Моны булдырмас өчен янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәлүтәргә кирәк. Шырпы, зажигалкалар, алар барысы да хуҗалык эшләре өчен генә хезмәт итәргә тиешләр, уйнау өчен түгел. Хәтта кичкенә ышкын зур хәсрәткә китерергә мөмкин. Моны гел истә тотырга кирәк. Янгын чыгуның нинди сәбәпләре булырга мөмкин? Янгыннарның сәбәпләре төрле рәвешле булырга мөмкин. Ул ут белән саксыз эш итү, электр җиһазлары һәм газ җиһазлары белән кулланганда техника кагыйдәләрне үтәмәү. Кызга ялганыштан чыккан янгыннар да күп була. Кызганычка каршы балалар ут белән уйнау аркасында күп янгын чыгаралар. Янгынны булдырмас өчен ни эшләргә кирәк? Кадерле балалар, шырпы, зажигалкалар белән берничек тә уйнарга ярамый. Аны үз иптәшләрегезгә, кичкенә сеңелләрегезгә, энеләрегезгә дә аңлатырга тырышыгыз. Электр приборларын, телевизорларны, компьютерларны, җылыткыч приборларны игътибарсыз калдырмагыз. Газ җиһазларын, ризык пешерә торган электр приборларын да күзәтүсез калдырырга ярамый. Татарстанда 2020 елның 1 апреленнән янгынга каршы махсус режим кертелде. Ул нәрсә турында? Язгы җәйге чорда янгын куркынычы дәрәҗәсе арту сәбәпле 10 апрельдән 17 майга кадәр Татарстан Республикасы территориясендә янгыннан саклаучы махсус режим булдырылды. Бу режим вакытында сад бакчаларда, кырларда кыры үләннәрне һәм шүкчарларны яндыру тыела. Ә урман массивлары янында ачык утта ризык пешерүдә кисәтелә. Гөлназ апа, киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Без аларны һәрчак исебездә тотарбыз. Дуслар, Шаян ТВ үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз. Бүген Шаян ТВ каналында Ниһаят формула әзер. Клодин, мин монда куеп торган китапны күрмәдеңме? Нинди китапны? Дон Касмуро. Юк, ә син аны монда калдырдыңмы? Ул үзеннән-үзе юкка чыга алмый иш. Гаҗәеп йортта бөтен нәрсә дә мөмкин. О, доктор Джекил һәм мистер Хайд сәйр тарихы. кызыклы тапшырулар. Мин бабам турында сөйләсем килә. Ярый. Бу инде менә Шиһабетдин Мәрҗани гимназиясында оештырылган эшләрнең беренчесе һәм аны инде Энҗе кызыбыз зур әзерлек белән анда үзләрендә сөйләгән һәм инде менә безгә нәни тамашачыларыбызга да үзенең бабасы турында үзенең белгәннәрен, ишеткәннәрен сөйләп китмәкче була. Шәп мультфильмнар. Апалар, сез кайда? Карагыз, без койрыкның 3 абыйсын таптык. Тик тагын 4 апасын һәм бабасын коткарасы калды. Корыкмагыз, туганнар, мин сезне табам. Сезне аркылыга, буйга эзләрбез, өстән, аска, тегендә, монда. Маҗаралы әкиятләр. Хөрмәтле король, гали җәнәтләре. Король, вакыт бик соң бит инде. Йокларга кирәк, әкият кошмас. Теләсәгез иртәгә сөйләрмен. Күңелле җырлар, биюләр. Ярга килеп сузды дәртле җырын, сөекле дала бөркетенә. Анысы да аны сагынып көтте, йөрәдә кыз саклап күңелендә. Кызыклы сериаллар булыр. Капим!
Мила! Том! План құрырға керек. Минем башка бер юнлы фикер дә килми. Шәнтәвә кара, булырсың шәп бала.